билгеләнгән, кайда һәм кайчан үлем киләчәге билгеләнгән. Күпме генә тормышны сакларга тырышып кара, озынайтырга тырышып карасак та, билгеләнгән чикне уза алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә тәдри нәфсун маза таксибу гада, вә ма тәдри нәфсун би ардин тамут. Инналлаһа галимун хәбир." Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Һәм һичбер кеше кайда үләчәген белмәс, һәм һичбер кеше иртәгә нәрсә эшли алачагын белмәс. Аллаһ һәр нәрсәне белүче, һәр нәрсәдән хәбәрдардыр." Без яшибез, көнне төн алыштыра, төнне көн алыштыра. Һәр сәгать тормышның үзгәргән, һәр сәгать, һәр мизгелдә тоеп барабыз, тормыш үзгәрә, бара. Һәм инде шулай без дә инде кешенең туганын күрәбез, яшәгәнен күрәбез һәм үлүен дә күрәбез. Болар безнең күз алдыбызда баралар. Әмма без генә үлеп калмаячакбыз, бөтен тормыш бөтенләе белән бетәчәк һәм шуннан соң очы-кырые, башы-ахыры булмаган мәңгелек башланачак. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә: "Я кауми иннама һазихил хаятуд дөнья матау ва иннал ахирата һия дарул карар." И каумым, бу дөнья тиз бетәчәк, бик аз нәрсәдер, әмма ахирәт исә мәңгегә бетми торган карарланачак яхшы урындыр. Акылы бар кеше дөньяга таянмый, алданмый һәм ахирәттә дә булмас дип уйламый. Ул дөньяның ахирәт, дөньяда ахирәткә файдасы була торган орлык чәчә. Пәйгамбәрләр һәм аларның дәвамчылары кешеләргә шушы хакыйкатьне җиткезүчеләр. عن عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. وكان ابن عمر يقول: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. Абдулла ибн Умар радиаллаһу анһудан риваять кылына: бер вакыт Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вәсәлләм минем иңбашымнан тотты һәм: "Син бу дөньяда чит кеше яки мосафир кебек яшә", – диде. Ибн Умар радиаллаһу анһума үзе исә еш кына: "Кичен иртәнне күрергә исәп тотма, ә иртән кичне күрергә исәп тотма. Үз сәламәтлегеңнән үз авыруың өчен кирәк булган нәрсәләрне ал, үз тормышыңнан үз үлемең өчен кирәк булган нәрсәләрне ал", – дип әйтә торган булган. Мөэмин кеше бу дөньяда чит кеше яисә мосафир, үз-үзен шулай тоя. Шуның өчен ул дөньяга алданмый, аның зиннәтләренә, байлыкларына алданмый. Ул аларга бәйле түгел һәм ул алар өчен көчен түкми, чөнки ул фәкать вакытлыча гына торучы һәм күчеп китү өчен хәзерләнә. Ул күңеле белән үзенең ватаныннан, гаиләсеннән аерылган кеше булып кала, ул шунда омтыла. Ул бу дөньяда артык ләззәт, байлыклар белән шөгыльләнми, бәлки үз өенә, ягъни җәннәткә кайту өчен гаилә, балалар, дуслар әзерли. Шуның өчен ул җәннәттә бергә булырдайлар белән дуслаша, шәригатьне өйрәнә, үти, гаиләсенә, башкаларга өйрәтә. Аның өчен ахирәт бу дөньядан кадерлерәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل." Бит ахирәт нәрсәләре янында дөнья нәрсәләре бик аз нәрсәдер. Әл-Хәсән әл-Басри әйтә: мөэмин бу дөньяның кимсетүләреннән курыкмый һәм аның дәрәҗәсе өчен көрәшми торган чит ил кешесе кебек. Аның үз мәнфәгате, кешеләрнең үз мәнфәгатьләре. Ибн Рәҗәб әйтте: Аллаһ Тәгалә Адәм галәйһиссәламне халык кылды һәм аны хатыны белән җәннәткә урнаштырды. Ә аннары аларны җәннәтне ташлап китәргә мәҗбүр итте. Әмма аларга һәм аларның нәселеннән булган туры юлдан баручыларга кире кайтырга вәгъдә бирелде. Һәм шуның өчен мөэмин һәрвакыт үзенең ватанын сагына. Мөэмин кеше дөньяга чит ил кешесеннән дә азрак бәйле. Чөнки чит ил кешесенә бу урын-җир ошарга мөмкин, ул анда төпләнеп калырга мөмкин, гаилә корырга мөмкин. Һәм инде, кыскасы, ул инде шушында торырга, инде төпләнеп калырга уйларга мөмкин. Һәм инде, ә мөэмин кеше ул шушы ук эшләрне эшләсә дә, ул белә, бу вакытлыча икәнен. Ул да шулай ук, йорт та салырга мөмкин, гаилә дә корырга мөмкин, әмма ул ахирәткә әзерләнә. Һәм инде чит ил кеше, чит халык булса да хәтта, монда килә икән, монда яхшы икән, ул телен дә онытырга мөмкин, Инде бөтен шушы яктагы гадәтләрне кабул итәргә мөмкин, динен дә үзгәртергә мөмкин. Ә мөэмин кеше ул беркайчан да динен дә үзгәртми һәм инде бу дөньяга ул бәйле түгел. Мәңгелек ул көн инде мөэмин өчен мәңгелек җәннәткә хәзерләнә һәм инде ул, әлбәттә инде, хәзерләнгән кешеләр генә мәңгелек җәннәткә ирешергә тиешләр, хәзерләр ирешәчәкләр. Әгәр дә инде кем дә кем әзерләнми, аны мәңгелек җәһәннәм көтәчәк һәм ул шунда атылачак. Шулай ук җәһәннәм дә мәңгелек. Шушы ике мәңгелеккә ирешү кешенең җирдәге тормышының ничек булуына карап билгеләнәчәк. Кеше фәкать җирдә сынала гына. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Әлләзи халәкәл мәүтә вәл хәятә лиябүлүәкүм әййүкүм әхсәнү гамәлә. Ул үлемне һәм тереклекне халык кылды, йөкләмәләр йөкләп сезне сынамак өчен. Адәм баласы тормышка алдана, гаилә кора, балалар таба, балалар үстерә, дуслар таба, байлык җыя һәм шулар белән үзара мактаныша. Әмма бу сынау дөньясында бөтен нәрсә матди байлык белән үлчәнгәндә, дөньяга караш динсезлеккә корылган бер вакытта адәм баласының ялгышуы бик ихтимал. Мәсәлән, кешеләр, күрәбез, дөнья өчен берләшәләр, төрле банда группалар дип әйтик инде, төзиләр, кемнәрнедер үтерәләр, талыйлар. Һәм инде шулар шушы эшләрне эшләгәннән соң кәеф-сафа корып утырганда, алардан да якынрак дуслар юк. Әгәр дә аларны тотсалар, аларга да бит чик куела, берсенең дә мәңге инде үлгән чик белән шөгыльләнгәне юк. Һәм әгәр дә аларны тоталар икән инде, күрәбез, бер-икесенә үлем җәзасы бирсәләр, яисә гомерлек төрмә була башласа, ничек берсен-берсе саталар. Һәм алардан да дошманрак кеше юк. Һәм шуның кебек без дә дөньяны уйласак, дөньяда ничек тормыш итәбез һәм кыямәт көнендә ничек үзебезнең Аллаһ Тәгаләгә каршына басканыбызны уйласак, нәкъ шулай ук. Аллаһ Тәгалә, әгәр дә без шәригатьне үтәмәсәк, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вә яума ягъзу залиму галя ядәйһи якулу я ләйтәни я ләйтәни иттахазту мәгар расули сәбиля я вәйләтә ләйтәни ләм әттахизә фуланан халиля ләкад адаллани ганил зикри бәгъдә из җаани Вә кәнә шәйтану лил-инсани хазула. Ул вакытта Коръән белән гамәл кылмаган залим каты хәсрәттән ике кулын тешләр һәм әйтер, Ни булыр иде дөньяда пигамбәргә ияреп, аның белән хак юлны тоткан булсам? Ни үкенеч, һәлак булу килде! Ни булыр иде фәлән-фәлән кешене, фәлән-фәлән кафирны дус тотмаган булсам? Миңа Аллаһ Тәгаләдән Коръән иңгәннән соң, ул мине Коръәннән биздерде, шайтан көченә һәрвакыт ташлап китәдер. Бүгенге көндә инде күпчелек очракта шул аракы мәҗлесләренә дә бер-берсен мактаулар, фәлән-фәлән өчен мактаулар, аны яратулар, аның өчен тостлар әйтүләр өчен адәм баласы әле кыямәт көнендә шомырт тиргә батып, колагыннан тончыкмас өчен көчкә-көчкә басып тора торган чаклары аның әле алда. Һәм инде шушы минутларны, мизгелләрне искә төшереп, кабер инде тәмуг утларында яначаклары аның алда. Һәм инде без шулай ук дөньялыкта да, әгәр дә байларны дус тотып, байларга тәлинкә тотып йөрибез икән, әлбәттә, моның өчен кыямәт көнендә җавап бирәсе була. Ул бүгенге көндә дә дус түгел, аның шул байлыгы гына алдый. Һәм инде шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу дөньяга ул, әгәр дә без чынлап та карасак, дөнья ул без алдана торган әйбер түгел. Без кызыга торган дөньяның өлеше аның асылда гел кызыкмый торган, аңардан баш тарта торган нәрсәдер. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Сине син үтерсәң, сиңа якты биргән, сине үтерсә, сине җәннәткә керткән дошман синең чын дошманың түгел, ә менә үз каныңнан яратылган балаң һәм үз кулларың белән эшләп тапкан балаң синең чын дошманың, ди. Беренче карашка бу хәдис аңлашылып бетми кебек, ничек инде? Үзеңнең балаң һәм үзең эшләп тапкан малың синең дошманың. Әгәр дә без менә шушыны мин бая әйтеп киткән мисалда кебек ахирәт белән, ахирәт үлчәве белән үлчибез икән, бөтен нәрсә үз урынына баса. Чөнки тормыштагы дошман синең кимчелекләреңнең бетүенә һәм синең җәннәткә ирешүеңә сәбәп була. Бу дөньяда, дөньяда әлбәттә ул синең гайбәтеңне сөйли. Ул синең арттан күзәтеп кенә тора. Һәм шуның сәбәпле син кимчелекләреңне әзрәк булдырырга тырышасың. Һәм кыямәт көнендә шуның сәбәпле син җәннәткә керәсең. Һәм ахырда күренә кыямәт көнендә кемнең чын дус икәне. Һәм шуның аркасында син аны бит инде яңадан җәннәттә дошман күрә алмыйсың. Ничек инде син җәннәткә кергән кешене дошман итәсең син? Ә үз балаңа килгәндә, мәсәлән, бүген үз баласы өчен зина кыла, рибага керә, баласын башка кешедән өстен иттереп тәрбияләргә тырыша. Аның баласы булсын башка кешенең баласыннан өстенрәк. Ул шундый булсын, ул дөньяда зур урыннарга ирешсен, шушарга ирештерер өчен күпме гөнаһка бата. Һәм ахирәт көненә килеп басканда, аның инде менә шушы үз баласы өчен кылган гөнаһлары сәбәпле җәһәннәмгә керсә, әлбәттә инде ул әйтәчәк инде, шуның аркасында гына кердем, я Раббым, ул баланы нигә миңа бирдең? Ник кирәк булды ул бала миңа дип әйтәчәк, әгәр дә чынлап та баланы дөрес тәрбия бирмәсәң. Ахирәт көне белән үлчәсәк, менә үз балаңнан да дошманрак кеше булмас, әгәр дә син аңарга дөрес тәрбия бирә алмасаң. Һәм инде шулай ук эшләп тапкан мал белән дә. Җиңел генә кергән малдан аңардан зәкятын да бирергә була, садакасын да бирергә була. Әгәр дә син үзең көн-төн эшләп, тырышып, йокламыйча мал табасың икән, һәм синнән кем дә булса килеп сорый икән, син әйтәсең, эшлә минем кебек йокламыйча, синең дә малың булыр. Һәм инде менә шушы хәләл мал синдә саранлык уята. Чөнки син эшлисең, башкалар эшләми. Һәм менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең менә шушы беренче карашка гаҗәеп сыман күренгән хәдисе тормышта алып карасак, иң файдалы хәдисләрнең берсе булып тора. Чөнки адәм баласы уйламый үзенең дөньяда мосафир гына икәнен. Үзенең дөньяга вакытлыча килгәнен уйламый. Һәм бөтен бәла шунда, кеше үзен дөньяда хуҗа иттереп сизә. Ул нидә генә булмасын, хәтта гади генә мәҗлесләргә барганда да бу мәҗлеснең мин хуҗасы дип, ниндидер бер килеп кергән кеше мәҗлеснең хуҗасы дип үзен игълан итә. Яисә мәет мәсьәләләренә килгәндә дә, әле бу гади, бу дини дип әйткәннәребез. Ә динсезләрне карасаң, инде начальник та дип әйтергә булмый инде, бер начальник кисә генә ни, үзен ничек патшалар дәрәҗәсендә иттереп тота. Ә үзе шул ук вакытта үзеннән өстәгеләр янында нинди кол дәрәҗәсендә тора. Һәм менә шушы бөтен кешенең дә үзен менә шушы дөньяда әгәр дә ул уйласа ахирәт турында һәм бүген дөньяда менә шул барган җирдән җыгыла, үлә, бетте. Аның бу дөньясы шуның белән киселә. Әгәр дә шуның турында адәм баласы уйласа, дөньяда мондый гаделсезлекләр булмас иде. Һәм инде шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә безгә, син бу дөньяда чит кеше яки мосафир кебек яшә, ди. Чынлап та мосафир менә чыгып киттек, берүзебез генә барып төштек. Теләсә нинди илгә генә, Африкага, нигә, Европага, кайсы илгә генә барып төш, беркем дә күкрәк киеп йөрми. Иң элек безнең кыяфәттә кемнәр ни сорарга микән, кемнәр нәрсә микән? Беркемнең беркемдә кайгысы юк, ничек тә булса, анда исән калу. Нәкъ менә шулай мосафир кыяфәтендә әгәр дә без, бигрәк тә мөселман арасында бер-беребезгә торабыз икән, әгәр дә бер-бер бергә булганда без бер-беребезне яклап нык булабыз икән, ул вакытта нәрсә дә булса өмет итәргә була. Кеше мосафир кебек булырга тиеш булса да, анда төрле чагы була. Яшьлеге була, картлыгы, сәламәт чагы, авыру чагы, бай чагы, фәкыйрь чагы. Нинди генә халәттә булуына карамастан, ул инде менә шушы мәңгелеккә омтылырга тиеш, мәңгелеген онытмаска тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Игътаним хамсан кабла хамсин, шәбабәкә кабла һәрамикә, вә сиххәтәкә кабла сәкамикә, вә гинәкә кабла фәкрикә, вә фәрагәкә кабла шугликә, вә хәятәкә кабла мәүтикә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, биш нәрсәгә ирешкәнче биш нәрсәне кулланыгыз, картлыктан элек яшьлекне, авырудан элек сәламәтлекне, фәкыйрьлектән элек байлыкны, мәшгуль булганыңа кадәр буш вакытыңны, үләреңнән элек яшәвеңне. Инде Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә барыбызга да сабырлык бирсен, инде барыбызга да яхшы холык, күркәм холык бирсен бөтенебезгә. Бер-беребезгә карата яхшы мөнәсәбәттә булуны насыйп кылсын. Һәм инде әгәр дә без Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм вакытын карыйбыз икән, ничек иттереп әхлак үзгәрә? 13 ел буена Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм Мәккәдә дин тарата, ахырда Мәдинәгә күчеп китә. Шул һиҗрәтенә кадәр Инде 70 тирәсендә генә кеше ислам динен кабул итә һәм алар нинди була? Алар бөтен исламның әхлагын, мисалы, үрнәге бөтен исламның булып торалар. Шулай итеп, шушы ел дәверендә ул үзенә менә шул исламның күрсәткечен әзерли. Һәм бездә бүгенге көндә никадәр генә авызларыбызда иман турында сүзләр булса да, нинди генә көчле тәкъвалар дип санасак та, әгәр дә безнең әхлагыбыз үрнәк булмый икән, без исламны таратучылар түгел, киресенчә таркатучылар булырбыз, Алла сакласын. Шуңа күрә дә бер-беребезгә якын булыйк, дус булыйк, бер-беребезне ихтирам итик. Аллаһ Тәгалә инде һәммәләребезнең дә кылган гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Үткән гаетләр белән бөтенегезне тәбрик итәм һәм инде Аллаһ Тәгалә чалган корбаннарыбызны кабул кылсын барчаларыбызны да. Сообщается, что Абдуллах бин Умар, да будет доволен ими обоими Аллах, сказал: «Однажды посланник Аллаха, саллаллаху алейхи взял меня за плечи и сказал: будь в этом мире таким, будто ты чужеземец или путник». Передатчик этого хадиса сказал, что Умар, да будет доволен Аллах ими обоими, сейчас говорил: «Если доживешь до вечера, то не жди, что доживешь и до утра. А если доживешь до утра, то не жди, что доживешь и до вечера. И бери у твоего здоровья то, что пригодится для твоей болезни, а у твоей жизни то, что пригодится для твоей смерти». Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи, также сказал: «Используй 5 вещей, прежде чем столкнешься с 5 другими. Используй твою молодость до того, как придет к тебе старость. Используй твое здоровье до того, как придет к тебе болезнь. Используй твое богатство до того, как придет к тебе бедность. Используй твое свободное время до того, как ты окажешься занят делами. А твою жизнь